шундай актуаль тема күтәрәбез без бу юлы. Сорауны халкым, Вәсилә хәзер аңлыйсың. Ничек әйбәт хатын булырга? Ир эштән өйгә ашкынып кайтсын өчен нәрсәләр эшләргә? Гомумән бәхетле гаилә булып яшәр өчен нишләргә кирәк икән? Дигән менә шундый сорау. Минемчә, бу сорау бөтен хатын-кызларны да кызыксындыра. Шуңа күрә Вәсилә, әйдә. Сөйләп җибәр. Миңа да кызык. Әлбәттә инде зур сорау дип әйтер идем, шактый киң сорау, кыскача гына итеп җавап бирмим, ләкин төп ниндидер фикерләрне әйтергә тырышырмын. Нәрсә ул кияүгә чыгу? Хатын-кызның кияүгә чыгуы, ул хатын-кызның төп инициациясе дип әйтер. Инициация нәрсә ул? Ул хатын-кызның бер халәттән икенче халәткә күчүе. Кияүгә чыкканчы хатын-кыз яшь үсмер кыз дип әйтәбез, девушка була урысчасы, инде кияүгә чыккач, ул инде хатын-кыз, хатын була. Һәм монда төп әйберне аңларга кирәк. Миңа калса, яшьләр, гаилә корырга җыенган яшьләр әлегә аңа төшенеп бетмиләр. Хатын булгач, без төп ике рольдә булабыз. Беренчесе аның романтик роль. Ягъни без һаман да әле романтик мөнәсәбәтләр коруда, үзара романтиканы булдыруда катнашабыз. Хисләр, эмоциялар, бу инде менә сөйгәнең белән ничектер күңелле итеп вакыт үткәрү, аның белән генә булу, ниндидер анда үзеңнең икегезгә генә кашу, матур сүзләр әйтә. Матур сүзләр, менә булар барысы да шул. Һәм инде тагын икенче төп роль бар, бу инде хатын-кыз, хатын булу роле. Бу күбрәк көнкүрешне көйләү. Шушы мөнәсәбәтләр булсын өчен билгеле бер эшләр башкару белән бәйле. Һәм инде менә бу икенче роль, ул шактый зур, шактый киң. Яшь үсмер кыз өчен, яшь кыз дип әйтәбез инде, яшь кыз өчен менә бу икенче роль бөтенләй юк. Ашарга пешерү, йорт-җирне барлау, балаларны барлау, ирне барлау, аның киемнәрен чисталыкта, пөхтәлектә тотуйны, ниндидер мөнәсәбәтләр кору, аның туганнары белән, аның дуслары белән. Менә шушы гармонияны булдыру шушы мөнәсәбәтләрдә яшь кызлар өчен бу хас түгел. Һәм инде кияүгә чыкты да, туйның икенче көнендә ул инде икенче кеше булып уянды. Бу чыннан да шулай, шуңа күрә моңа алдан әзерләнергә кирәк дип әйтер идем. Чөнки романтика ул бары тик көнкүреш тиешле дәрәҗәдә төзелгән икән, нигез салынган икән, шул вакытта гына романтика була ала. Инде романтика ул тормыштагы төп әйбер түгел. Тормыш чынлыкта шактый четерекле, урын-урыны белән шундый күңелсез, урын-урыны белән көн сайын эшләнә торган монотон эшләр белән, чынлыкта чын тормыш ул менә шундый. Чын тормыш ул һәр вакытта да икәү бергә Инстаграмга төшеп, нинди фотолар кую, яисә кинога гына бару, бер-береңә мороженое ашату гына түгел. Чын тормыш ул нәкъ менә шушы нигезне булдырудан гыйбарәт. Әгәр дә без күз алдыбызга китерәбез икән, үзара мөнәсәбәтләрнең нигезен, мәсәлән, елга ярлары булсын дип, елга ярларын җайлап кына көн сайын гына без төзибез ике яктан да инде. Синең әгәр дә, мәсәлән, морозиловта 200 пилмәнең ясалган булса, кичке ашың пешерелгән булса, иреңнең киемнәре җыелган булса, балаларың каралган булса, бу көн сайын башкарыла торган эшләр, шул вакытта син бит әле эшкә барып, ниндидер җәмгыятьтә дә үзеңнең урыныңны табасың, үз өстеңдә эшлисең, үзеңнең тышкы кыяфәтеңне кайгыртасың. Әгәр дә буларның барысын да көн сайын эшләп торасың икән, менә бу елганың ярлары матур гына, җайлы гына төзелеп килә. Һәм инде романтика шушы өлеш, ул яшы елганың тулып аккан суы дип әйтер идем. Турыдан-туры без суны барлыкка китерүгә, романтиканы барлыкка китерүгә берничек тә турыдан-туры катнашмыйбыз. Без киресенчә менә аның ярларын төзүдә катнашабыз. Көн сайын килеп чыккан ниндидер проблемаларны, эшләрне, мәшәкатьләрне җиңеп эшләп барган очракта романтика үзеннән үзе урын таба, ул үзенә урын таба, һәм шушы шарлап аккан елга шикелле шушы тормышка, безнең гаилә тормышына, мөнәсәбәтләргә килеп керә. Әлбәттә, бу романтика югалып та торырга мөмкин. Мәсәлән, бала туды инде, бала туган вакытта гаилә шактый гына зур стресс кичерә, яисә эштә проблемалар булырга мөмкин, төрле хәлләр була торган. Гаиләдә тагын башка, гаилә әгъзалары белән төрле хәлләр булырга мөмкин. Төрле мөнәсәбәтләр булырга мөмкин, күңелсез хәлләр булырга мөмкин. Һәм бу очракта романтика югалып торырга мөмкин. Яисә менә шушы елганың аккан суы кибергә мөмкин. Ләкин аның ярлары тигез итеп, дөрес итеп, нигезле итеп төзелгән икән, мөнәсәбәтләр какшамый. Бу арада гына мөнәсәбәтләр бетмәй, югалмый.
һәм ул билгеле бер вакытта шушы романтикасыз яшәп торырга мөмкин. Бытовуха дип әйтәләр, бытовуха ашап бетерде безнең гаиләне дигән төшенчә бар бит инде. Бу шул ук көндәлек мәшәкатьләргә әзер булмау. Шишә алмау тиешенчә. Бытовуха сүзенә беләсеңме ничектер тискәрерәк чалымнары бар аның. Җәмгыятьтә кабул ителгән. Янәсе көнкүреш мәшәкатьләр, көнкүреш тормыш итү. Бер соры, күңелсез хәлләт дип әйтәбез. Ләкин хатын-кыз шушы көндәлек эшләрен башкармый икән, ул бер кашан да күбәләк кебек очып йөрмәячәк. Аның, мәсәлән, ире эштән кайтты да, матурым, синең хәлләрең ничек, матурым, менә шулай дип теге романтик рәвештә үзен тотышы, беренче чиратта мөмкин бар тик ул үзенең тылларын каплаган булса, тыл дип әйтәм инде менә мин аны. Әгәр дә синең чыннан да ашарыңа пешкән балаларың каралган, үзең каралган икән, син бар тик шундый вакытта гына романтик хәлдә була аласың. Чөнки әгәр дә синең көндәлек эшләрең, ниндидер менә шушы мәшәкатьләрең башкарылмаган икән, синең эшеңне биләп ала шундый ниндидер курку хисе булырга мөмкин, яисә борчылу хисе булырга мөмкин. Һәм менә шу борчу хисе сиңа бер кашан да романтикага мөмкинлек бирмәячәк. Монда булган канәгатьсезлек хисе дә. Канәгатьсезлек, борчу, мәсәлән, үпкәләү хисенә әверелергә мөмкин ул. Мәсәлән, менә мин бер нәрсә җитешми, мин өйгә кайттым, минем монда да эшем бар, монда да эшем калган, монда да эшем калган. Инде романтик инде. Мөнәсәбәтләргә икесе дә мөһим. Шуны унутмаска кирәк. Ничектер алтын урталыкны табырга. Бөтенләй тормыш мәшәкатенә ашарга пешерергә, җиргә кирип китәргә ярамый. Һәм шул ук вакытта бөтенләй ишеп китеп, тукта әле без менә шундый матур пар, мин анда ашарга пешермәсәм дә була, ахрысы рестораннарга гына йөрергә әле дип алай дип әйтергә ярамый. Төп фикер менә шу алтын урталыкны таба белергә кирәк. Димәк, ират атлыгып кайтсын өчен өйдә билгеле бер атмосфера булырга тиеш бит. Шулай атмосфераны хатын-кыз тудыра. Чөнки ират ул эшкә китә дә, шунда үзенең эшләрен башкара, аланда шулай. Өйгә кайтты, ул аның үсенә күрә бер ял урыны. Анда теге ызгышырга дип тә кайтмый. Ызгышырга дип тә кайтмый, үзенең эштәге фикерләрен әйтергә дип тә кайтмый. Кайбер иратлар уртаклашмый үзләренең хәлләре белән. Бу нормаль күренеш, ләкин ул аңларга тиеш. Бу өйдә мине көтәләр, бу өйдә мин үземнең җаныма тынычлык таба алам. Менә бу җан тынычлыгы дигән бер бик мөһим. Һәм инде әлбәттә һәр кеше үзе җаваплы үзенең җан тынычлыгы өчен, ләкин хатын-кыз шушы атмосфераны булдырырга тиеш. Һәм бу хакта моңа бик зур игътибар бирелми. Еш кына яшьләр моңа игътибар итмиләр. Алар уйлыйлар, ярар, менә без очрашканда бит инде безнең шундый шәп мөнәсәбәтләр булды. Матур йөрде, идеаль, миңа чәчәкләр бүләк итә. Алга таба да шулай дәвам итәр дип уйлыйм. Гаилә барлыкка килә, бер кайда чакырмый икән. Бер кайда чакырмый икән. Чәчәген дә бүләк итә башлаган икән. Ләкин монда инде әлбәттә хатын-кызга гына кайтарып калдырасы килми җаваплылыкны. Мөнәсәбәттә һәрвакыт ике якта катнаша дип әйтәбез. Һәм мин киңәш итер идем яшь гаиләләргә әлбәттә инде ниндидер шушы романтик халәтне булдырырга ике яктан да. Мәсәлән, атнада ниндидер бер кич булсын, без икәү генә үткәрәбез. Мәсәлән, балалар булса да, без балаларны кайдыр әбиләренә җибәреп торабыз, яисә ничек тә үзебез өчен вакыт табабыз. Һәр вакытта да гел тормыш артыннан гына куйбыз, утырып сөйләшәбез. Мәсәлән, әйдә, җомга көн кич белән безнең 2 сәгать вакыт бар, безнеке. Кинога барасыңмы син аның белән, паркта йөрисеңме тормыш иптәшең белән, бөтен эшләрне калдырып, менә шундый романтик ниндидер вакыйгалар булдырырга кирәк. Бу әлбәттә һәр көннең үз җаваплылыгы. Гел эштә генә утырам инде мин дип утырып булмый. Тотыгыз да эшләгез сез аны. Яисә һаман менә ирем чакырмый, үзегез дә чакырсагыз була. Ниндидер шундай очрашулар, ниндидер романтик свиданиялар. Ул бер көн булырга мөмкин, бәлки ул айга 2 көндер, кайда китеп тә барырга мөмкин бит инде. Без үзебезнең шушы халәтебез өчен, эмоциональ халәтебез өчен үзебез җаваплы. Шуңа күрә моны да күз уңыннан чыгармаска кирәк. Моны күз уңында торырга кирәк. Хатын дус булырга тиешме? Ирене. Мәсәлән, романтика белән әлбәттә дуслык дигән моментта бар инде, ничектер терәк булу, аңлау, сөйләшкәндә терәк булу шундый кызык әйбер инде. Хатын-кыз терәк була гомумән. Минемчә, һәр кешенең терәге үзендә генә булырга тиеш. Без бер кешегә дә терәк тә була алмыйбыз һәм бер кешене үзебез өчен терәк итеп ясый да алмыйбыз. Чөнки җитлеккән, олы
шәхес дип әйтәбез инде, олы кеше, ул бу терәкне үзендә таба белергә тиеш. Минем эшемдә таяну нуктасы, ул синең нуктасы, ул минем үземдә. Ул инде төрлечә эшләнергә мөмкин. Кешегә терәк булу, яисә кешене үзеңә терәк итү, бу ничектер аны куллану, ничектер үзара бәйләнешле, бәлки бик сәламәт булмаган мөнәсәбәтләр дип әйтердем инде. Ләкин әлбәттә хатын-кыз һәм ир арасында дуслык булса, бу бик шәп. Мин үзем шәхсән шулай дип уйлыйм. Ләкин дуслык ул шактый мөһим әйбер. Һәм инде дуслар булу бөтен кешедә моны булдырамы? Бөтен кешедә дус буламы? Еш кына мөнәсәбәтләр шушы романтик дәрәҗәдә кала. Һәм инде әлбәттә гаиләдә романтик дәрәҗәдә монда инде гашыйклар дип әйтәбез инде, ике гашыйк мөнәсәбәтләре. Аннары әлбәттә аларның дуслык дәрәҗәсендәге мөнәсәбәтләре бар һәм иң мөһиме анда хөрмәт булырга тиеш. Дуслык кына түгел, хөрмәт итү. Хөрмәт ул инде иң бөек нокта дип әйтәбез. Бер-беренең кызыксынуларын хөрмәт итү. Бер-беренең шикләрен хөрмәт итү. Үткәнен, киләчәген, эшен һәм башкасын шулай бит. Ләкин тормышта төрле хәлләр була. Кайбер гаиләләрдә ир һәм хатын дуслар түгел, алай да була. Бу аларның хисләр бар, мәхәббәт бар, ләкин алар дуслар түгел, дуслык түгел. Бәлки кайчандыр булгандыр дуслык, бәлки ул булыр киләчәктә име. Төрлечә булырга мөмкин. Әгәр дә бу аларны канәгатьләндерә икән, ни өчен яшәмәскә яшәргә була дип әйтергә телисез. Һәркемнең үз хәле, һәркемнең үз ситуациясе һәм һәркем үзенең теләгеннән чыгып, мөмкинлекләреннән чыгып үзенә мөнәсәбәтләр сайлый. Иң мөһиме алар сезгә канәгатьлек китерсен, иң мөһиме сезгә бу мөнәсәбәтләрдә рәхәт булсын, яхшы булсын. Димәк, гади генә әйткәндә, рецепт бу теге ир ашкынып кайтсын өчен ул билгеле бер иде шартлар тудыру, бернинди конфликтларга мөмкин кадәр аларны чикләргән ситуацияләрдән шулай бит. Яисә кирәкме теге бер дәлил кәргытып алырга, айга бер. Конфликт шактый кызыклы тема, ул конфликт турында әле без сөйләшербез, димә, чөнки конфликт, мин конфликтлар яклы, чөнки теләсә нинди конфликт ул үсешкә бер этәргеч булып тора. Кризис уланнары шул шикелле. Каршылык дип әйтербез. Нинди генә каршылык булса да, һәрбер каршылыктан соң ниндидер үсеш өчен мөмкинлек ачыла. Шуңа каршылыкларга каршы түгелбез. Каршылыклар булырга мөмкин һәм булырга тиеш, чөнки без бөтенебез дә төрле һәм ир һәм хатын арасында гына түгел, гомумән. Инде хатын-кыз яңа гына тормышка чыккан икән, шу ике роль турында онытмасын. Ул һәрвакыт исендә тоторга тиеш. Һәм шушы алтын урталыкны гына сайлап, каядыр романтика белән генә эшеп тә китәргә түгел, һәм бөтенләй инде җиргә сеңеп, үзеңне карамыйча, бары тик анда ашарга гына пешереп, инде генә карап та ятырга тиеш. Үзең карамыйча, өйдә генә карау да дөрес түгел. Дөрес түгел, үзеңне һәрвакыт карарга кирәк, яратырга кирәк. Яратабыз кызлар. Үзебезне менә бу иң мөһим. Иң мөһим сүзләрнең берсе минемчә. Гомумән, бу сүзләргә дә мин күбрәк әйтердем шушы өлкән бу хатын-кызларны. Үзебезне яратабыз. Чөнки яшьрәкләр әле алар яратабыз. Артыгында. Менә шундый да позитив нотада без инде нокта куябыз бүгенге чыгарылышка һәм алдагы чыгарылышта тагын бер бик кызыклы тема бар. Барамча калмагыз. Сау булыгыз.